الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خرمت له خزوة وطماشة شلارة إفردا إمامنا صريق تبشروا أجر دائل سيدن بزن تبشروا غصر الله غزباريكن اللارنا إكران دا كورغن خزور تفا سباشك خزور نقطرو ديغن إلكترون أدرسقا يولي ياласыз أبز باشتيبس Әйінде қунағымызға келгенде, бүгін біздің студиямызда қунақта Менделеев районының имам мұхтасибі Ирі Хазірет Нуриев. Ирі Хазірет, салам алейкум ва рахматуллахи ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Енді көршілеріміздің Аллах Тағала пайдалы қылсын. Амин. Бізге де, сізге де, тамашашыларымызға да. Амин. Иншалла. Ал сұрау шундайрақ. Менім бір мұсылман танышым түнгі клубта сақшы болып ішлейді. Анда спиртлы ішімліклер дә, дискотека, әдәпсіз қызлар ішкішілер дә бар бит. Мұсылман кішісіне анды жерді ішлерге ярый ма? Енді мына бұл сұрауға келген уақытта түгел жауап юк деп әйтер едім. Чөнки мына мында бұл сұрау ішіндә мұсылман сөзі қолланыла. Кім ол мұсылман? Мұсылман ол Аллаһы Тәгаләгә буйсынучы деп таныйбыз, ягъни аңлыйбыз. Мына шушы әлеге аңлатмада деп әйтик бу сүзнең мәгънәсендә димәк кеше Аллаһы Тәгаләгә буйсынган. Куръан Кәримдә Аллаһ хак субханаһу ва тәгала менә бу ишимлекләр, ишеткеч ишимлекләре инде зина урыннарыннан ерак торырга кушкан. Шуның өчен мөселман кешесенә инде бу урыннардан ерак булу хәерле. Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Кем ди ишерткеч ишимлекләрне ясый, кем аны бер урыннан икенче урынга күчерә, кем аны сата, бөтенесе дә Аллаһның лагънәте астында" дигән. Инде менә андый мөэмин шушында җирдә эшли икән, ул әйтик түгел бу эштә үзен кулы белән тимәсә дәген бу әйберләрнең таралуына сәбәпче булып тора. Шуның өчен монда яңадан кабатланып әйтәм инде, эшләмәү мөселман өчен күпкә хәерлерәк. Бүгенге көнне бик күп эш хезмәт җирләре бар, хезмәт кылырлык җирләр бар, кайда мөселман әйтик үзенә хәләл ризык таба ала торган. Кызганычка каршы бүгенге көнне без, мәсәлән, кешеләр җиңелрәк юлны карыйбыз. Менә монда әйтәсе килә шунысын, искә төшереп узасым килә Иблис мәлгуннең Аллаһы Тәгаләгә әйткән сүзен. Иблис нәрсә диде? Әгәр дәген инде аның татарча әйткән вакытта: "Син мине туры юлдан яздырганың өчен мин аларга, ягъни Адам баласыннан чыккан бөтен нәселенә, кешелек дөньясына ди, бу җирдәге бөтен булган гынахны бизәп күрсәтермен" ди. Нәрсә дигән сүз бу? Ягъни Иблис җәһәннәм юлын бизи, матур иттереп күрсәтә. Җәннәткә илтәтергән сукмакны, халал сукмакны Иблис ямсыз иттереп күрсәтә. Шуңа да бәлкедер инде күп кешеләр шушындый әлеге әйтик халал булмаган, харам булган юл белән ризык алуга умтыла торганнардыр. Менә монда шуның өчен аңларга кирәк: бу әлеге ысуллар белән тапкан мал анда бәрәкәт булмый. Менә гади генә әйтик, үземнең җирлектән чыгып, кайбер вакытта киләсең ниндидер бер хәлле бер кеше янына ярдәм сорап, мәшет төзелеше булсын мол, башка нәрсә булсын мол, ярдәм әйдәменә Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм ит дигән вакытта, шунда берәү әйтте: "Хәзрәт, мин бит синең кебек үк ярлы ди. Минем бер тиен акчам үземдә түгел, минем бөтенесе дә бизнеста ди." Шулай итеп, озак та тормый, бер мәлне соңыннан мәшеткә килә әби, бабай, гади бер кардәш: "Хәзрәт, дип без ишеткән идек, ярдәм кирәк" дип, менә бездән 50 мең сум, 100 мең сум менә бирәбез Аллаһ ризалыгы өчен" диләр. Шуннан карыйсың да гына әйтәсең, үземчә уйлыйм инде, субханалла, тегесе матди яктан бай булса да күңеле белән факир,
ә булары матди яктан фақир, әммә дә ләкин күңелләре белән бай, машалла. Инде шуның өчен әйтәсе килә, хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, безнең ислам дине юмартлык дине. Ислам дине аек тормыш иле дине булып тора. Шуның өчен хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, ниндидер бер мал табу буенча әйтик безнең теләк уянган икән, аны башта карарга кирәк, бу минем динемә әйтик авырлык тудырмыймы? Ягъни Аллаһ Тәгалә тыйган эшләрдән түгелме дигән сорауларга җавап биреп, шушындый әлеге әйтик хезмәт урыннарына карарга кирәк. Гомумән монда менә я сорау ничек язылган мишлар укыды мин тегә әдәпсез кызлар дим инде гомумән әдәпсез кызларны түгел алай дип әйтергә ярыймы менә әдәпсез кызлар әдәпсез егетләр дә булырга мөмкин бит мин инде хәзер эш турында түгел гомумән төнге клубларга йөрү турында кайбер кешеләрдән сорагач ник йөрисең андый җиргә дигәч мин анда эшергә бармыйм теге бозыклыкларын танышырга барам Теге хәләҗефәтендә шуннан эзләнеп кебек килеп чыга инде. Хәләҗефәтне каян эзләргә әйбәтерәк? Андый җирдән мәллә инде башка җирләрдән мә? Бик кызык сорау. Инде менә пәйгамбәребез бу хакта бит инде 15 гасыр элек инде җавап биргән. Ул әйткән, пар эзләгән вакытта ди, нәселенә карагыз дигән, соңыннан аның социаль дәрәҗәсенә, иманына, соңыннан гына карагыз ди, матурлыгына ди. Чөнки без беләбез, матурлык ул китә торган әйбер. Һәм шулар арасыннан пәйгамбәребез ассызыклап әйтә, хәерле ди сезнең өчен аның иманлы булуы ди. Бу егет сайласаң дагын, кыз сайласаң дагын. Инде менә бу әлеге төнге күңел ачу чаралары яшьләр өчен. Монда карарга кирәк шуның белән. Анда бөтен әйбер, бөтен гамәл безнең динебезнең канунларына каршы килә торган әйбер. Чөнки анда кылына зина, без инде теге зина дигәч теген ул җинси мөнәсәбәт дибез, әммә дә ләкин бит пәйгамбәребез шулай ук әйтә, күз зинасы да бар ди, бурын зинасы да бар, колак зинасы да бар, кул зинасы да, аяк зинасы да бар ди. Шуның өчен менә бу әлеге әйберләр, агзалар, алар шулай ук анда зина кыла. Зина кыла. Ә кая зина кыла, Аллаһ Тәгаләнең ачуы төшә. Аннан тапкан пар белән кеше бәхетле була ала микән? Бүгенге көнне киләләр, менә без таныштык шушында дип, ярар, никахын укыйсың, туйлары уза, бер мәлне соңыннан баласын күтәреп, я хәләле килә, хатыны килә, хәзрәт, ирем эшә, ирем кул күтәрә, я гомумән эшләми, минем сыртымда аякларын асылындырып утырган, минем алган хезмәтемнән әйтик куллана дип. Аллаһ Тәгаләнең Коръәндәге булган бик мөһим бер кагыйдәсе бар. Әгәр дә менә Коръәнне гомуми алган вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, кисәтүсез яза килми ди. Аллаһ әйтә, башта кисәтәм ди. Аннарысын яза килә. Һәм Коръәндә ул бик күп җирдә әйтә. Мәсәлән, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Әй бәндәләрем, башыгызга килгән бөтен бәлә ди үзегезнең кәсеп кылган кулларыгыздан ди, ويعفو عن كثير, әле мин ди күбесен ди гафу итәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуның өчен менә бу әдәпсезлек мәсьәләсенә килгән вакытта Аллаһ Тәгалә шулай Коръәндә әйтә, начар егеткә начар кыз ди. Начар кызга начар егет ди. Инде әле менә шулай ук соңгы арада бер кардаш килде, мәчеткә килде инде ул кардаш. Хәзрәт ди, миңа ди яулыктан булган кыз кирәк ди. Соңыннан аңа сорау бирәм. Син намаз укыйсыңмы? Юк, укымыйм ди. Ураза тотасыңмы? Юк, тотмыйм ди. Гомумән зәкәт, хаҗ кебек гамәлләрне үтәргә теләгең бармы соң ди? Ди, минем ди малым да юк бит инде ди, хәзрәт ди. Син үзең үз-үзеңне үзгәртмичә дим, ниндидер бер идеаль бер кыз алмакчы буласың. Ә Коръәндә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Үз-үзегезне үзгәртмичә мин сезнең халатыгызны үзгәртмим ди. Битте. Шуның өчен хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, төнге клубларда пар сайлау ул теге әйтик, инде отышлы уен сыман дип әйтик. Я
Отасың, я отыласың. Менә кыскача җавабым шул. Икенче килешкән сорау, ипотека ло гынах диләр. Бу чыннан да шулаймы? Нәрсә белән бәйле? Инде менә бу ипотека ул бөтен җәмгыятьне әйтик инде бер авырткан бер ноктасы. Чөнки яшь парлар гаилә коралар, алар бит инде үз ясы булдырырга телиләр. Һәм менә монда инде мөселман гаиләсе өчен бер шундый аерым бер капкан булып тора дип әйтәм ипотеканың. Гомумән әйткән вакытта ипотека алу дин буенча ул тыелган. Ни өчен тыелган дигән вакытта ипотека эшендә процент бар, риба. Куръан Кәримдә Аллаһ Тәгалә риба белән эш итүчене Аллаһ тасвирлый миңа каршы сугыш игълан иткән дигән әйберне. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям исә әйтәнәсәди, риба белән яшәүче ул ди анасы белән Кабатулла кырнә зина кылу белән бер тиң ди. Шундый кабахат бер гамәл. Шуның өчен бүгенге көнне Аллаһының рәхмәте дип беләм мин. Менә безнең Татарстан җирлеге өчен, гомумән безнең Рәсәй җирлеге өчен инде безнең хөрмәтле мөфтиебезнең, җитәкчеләребезнең, имамнарның, мөхтәсипләрнең тырышлыгы белән хәзер инде банк системасында дагын халал ипотека дигән тәкъдимнәр белән чыктылар. Кайда инде процент юк. Һәм инде шушы әлеге этик системаны фатир алу булсын, машина алу булсынмы, шушы системаны тулысынча безнең шәригат кысаларына кертеп, инде бүгенге көнне мөселман кешесенә инде фатирынмы булган-булган башка төрле җиһазларны алу мөмкинлеге бүгенге көнне бар. Шуның өчен моңа тик әйтик шөкер генә кылырга кирәк. Һәм эзләргә чараларны. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сез күтәрә алмаган бәләне сезнең сыртыгызга салмыйм ди. Димәк, инде әгәр дәген фатир алу теләге уянган икән, инде мөселман кеше бар булган кешен халал юлга түгәргә тиеш һәм Аллаһ Тәгалә иншалла аңа ярдәм итә. Иншалла. Диндә эко буенча бала табу хупланама, ягъни ясалма аталандыру белән дигән. Инде менә бу ясалма аталандыру мәсьәләсенә килгән вакытта шәригать нәрсә ди? Була ди. Шәригат була ди, әмма дә ләкин аның шартлары бар. Шартлары нәрсә? Әгәр дәген әйтик инде монда ирнең ырлыгы алына, хатын-кызның менә бу әйтик яйцеклетка дибез, ана күзәнәге дип әйтик, шуның белән әйтик аталандырып, ананың әйтик эшенә куелып, шулай иттереп бәбигә узу ысулы хуплана. Әмма дә ләкин шәригат нәрсә ди? Әгәр дә ди ырлык шит ирнеке, ә менә бу яйцеклетка әтигенне шушы хатынныкын алайттырып аталандыру диндә зина булып чуптанула. Һәм инде шулай ук орлык та менә бу яйцеклетка дип әйтәбез, ике парныкыда никахлашкан аталандырып әтигенне бүтән шит хатын-кызның әтик менә бу маткасына кую диндә теге суррогатное материнство дип атабызны без аны, диндә шулай ук әйтик кадгый тыела. Бу фақат менә бу никахлы булган парларның арасындагы менә бу күзәнәкләрне алып аталандыру рөхсәт ителә, калганнары тыела ине гомумән әйткән вакытта. Ялгыз хатын озак уйлады һәм карар кабул итте. Карлык көнендә ичмасам янәшәдә ярдәмче булар, шуңа күрә эко ошо бала тапты. Дип әйтелә инде. Монда әйтелмәгән, но ялгыз булгач инде ире юк. Менә сез әле генә җавап кайтарган сорау буенча бу рөхсәт ителми. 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 Бу монда әйтер идем, шунысын менә анда ишрак булды нәрсә эшләргә. Нәрсә эшләргә. Монда бит инде менә пәйгамбәребезнең тормыш юлына карасак, пәйгамбәребез ятим баланы алган тәрбиягә. Ятим баланы алган. Инде менә бу ханымга дип әйтик, шушындай теләге бар икән, терәк булсын дип, мәсәлән, бер сабыйны Аллаһ ризалыгы өчен бөтен булган сабырлыгын бер учка җыеп, ятим баланы алып үстерә ала. Һәм аңа әлбәттә гын Аллаһ Тәгалә тарафыннан да беренчедән бәрәкәт килә, икенчедән зур савапка ия булачак шушы әлеге хатын-кыз.
Һәм инде менә инде әлбәттә югарыда әйтеп киткәнемчә, ясалма аталандыру шит иратның орлыгы белән инде диндә кадгый тыела. Бүген хәзрәт сезгә әзерләп куйганда шул эш буенча бик күп сораулар. Мөселманга дуңгыз сүрәсендә эшләргә рөхсәт ителәме дигән сорау килгән менә. Әмма әйдәгез, Аллаһса карыйк, зур тема. Чыннан да мөселманга нинди җирләрдә эшләргә ярый, нинди җирләрдә эшләргә ярамый. Без карап киттек универсаль шартлар дип әйтсәк инде. Мәсәлән, тәбе, харам булган җир, ул нинди мәсәлән, шөбһәле дип әйтсәк инде, һәм бит әле бар банк яки харам сата торган кибетләр, һәм кибетләрнең зурлыклары бар. Кайбер җирдә отделлар төрле-төрле. Менә шуңа күрә бу мәсьәләгә тулырак тукталып карасак, иншаллах. Гомумән әйткән вакытта менә мөселман алдан әйткәнемчә хәләл булган юл белән мал табырга ашкынырга тиеш. Һәм менә бүгенге көнне әйтик мөселман өчен хәерле булмаган урыннар, харам булган урыннар, ул менә бу исерткеч эчемлекләр сата торган җирләр. Бүгенге көнне шул теге магнит кебек, пятерочка кебек. Анда теге үзенә күрә продукциясе дә бар, но шул ук вакытта аның анда хәләл булмаган продукт бар. Шул ук мәсәлән дуңгыз ите булсынмы, ягъни ислам канунларына нигезләнеп шалынмаган хайван ите. Син шуны ташыйсың, син шуны сатуга әйтик инде сәбәпче, бу эш урыны синең өчен тыелган. Чөнки син харамны таратуда катнашасың. Инде гомумән менә дуңгыз фермасына килгән вакытта инде монда гомумән теге мөселманга дуңгыз белән бәйле булган әйбердә аны үрчетүдә, аны сатуда ит белән сатасыңмы инде гомумән аннан ерак тору. Чөнки дуңгыз ул иң пишрак хайваннарның берсесе. Әгәр дәген инде бик каты хайваннар яратасың икән, сары үрчет, сыер үрчет, теге бүгенге көнне КФХ кебек әйберләр әйтик белән кулланып була. Жир ал, жирне эшкәрт, бодай үстер, арыш үстер, шуны сат. Гади генә әйтик, менә бу хәләл индустриядә, мәсәлән, инде мөселманнарга файдалы булган ниндидер бер продукт ирештер. Инде менә банк килгән, банк системасына килгән вакытта дагын, әгәр син банк системасында эшлисең, үзеңне мөселман дип танып, шул ук мөселман кардашына дип әйтик, этик мөселманнарга син рибага продукт бирәсең. Моннан соң ничек тынычларга була? Шулай булмасын өчен, мәсәлән, бүгенге көнне IT программалар белән дип әйтик инде. Шулай ук динне тәгаем тирән иренеп, инде менә бу банк системасында мөселманнарга файдалы булган, мәсәлән, әйтик, проценты булмаган программалар эшләп чыгарырга мөмкинлекләр бар. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Стаиз билла икра бисми раббикал лази халак. Нәрсә дигән сүз бу? Укы сине юктан бар иткән Раббыңның исеме белән. Ул бит Куръан уку гына түгел, гомумән гылымны үзләштер ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мәсәлән, әгәр дә караган вакытта Бакара сүрәсендәге ихтибарлап укысак, ни өчен фәрештәләр Адам алейхиссаламга сәҗдә кылдылар? Бу сорауны мен үземнең укучыларыма дагын бирәм. Хамалар бераз тукталып калалар. Хәзрәт Аллаһ Тәгаләдән башка бит бүтән әйбергә сәҗдә кылырга ярамый. Ә менә нигә соң менә монда Аллаһ шулай язган? Җавабы бит шуның шушы әлеге әйтик биттәге аятларның башында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ирәттем күп исемнәргә адамны" ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә гыйлем биргән шушы гыйлемгә, шушы кудраткә. Менә өчен адам баласы менә бу дөньяга килгән вакытта аның өчен хәләл булган әйберләр ул белмим гади генә әйтик массаж ясау буенча дагын белмим медицинада менә бу җир өстендә эшләүләр фермалар ачу балкортларын тотып аларның балын сату һәм шулай ук бит сату алу эше дәге мөмкинлек бар. Алдың саттың, бөтенесе дә хәләл, бөтенесе дә хәләл. Әмма дә ләкин менә бу әйттек бит шайтан кешелек дөньясына җәһәннәм юлын бизәп күрсәтә дидек. Һәм менә шушы әлеге аның капканына
инде кайбер кешеләр менә бу тиз арада мал үзләштерәм дип шушы капканына эләгәләр. Һәм инде ахыр чиктә Аллаһ Тәгаләнең Коръәненнән чыгып эш итсәк, зур югалтуга дучар булучылардан дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Кыскача җавабым менә шушы. Ягъни инде бер караганда рөхсәт ителгән әйберләр бер караганда бик күп һәм араларында кайбер генә инде рөхсәт булмаган җирләр бар дип әйтик инде. Алга таба шундый сорау, халкыбызда мондый әйтем бар. Үзеңне кочаклап утырырга ярамый, ялгыз каласың. Аякларыңны аркылыга, буйга куеп утырырга ярамый. Бу тәре кебек була. Аякларыңны селкетмәҗенне чакырасың. Бу халкыбызның тәрбия гадәтләреме? Бу гамәлләр диндә ничек аңлатыла? Безнең менә әгәр дә карасак, халык педагогикасы дигән әйбер безнең әби-бабаларыбыздан тукмичәш килгән бит инде. Гади генә әйткән вакытта менә миңа үземә дә генә дәвәнием урын җәннәттә булсын. Әйтә торган иде, тупсада утырма, сүзең үтмәс дип. Һәм әгәр дә генә сабый балага Аллаһ Тәгалә фәлән сүрәнең фәлән номерлы аятендә шулай дип әйткән дисә, балага кичкенә балага әле уларның әйтик тирәнте мәгънәсен аңлап бетермәскә мөмкин. Әмма дә ләкин теге тупсада утырма сүзең үтмәс дигәч, бала уйлый. Теге кулны юганнан соң соңыннан кулларыңны шәшерәтмә, бәхетеңне шәшәсең дигән вакытта дагын әдәп бара, тәрбия бара. Бу әтик халык педагогикасы, ягъни халык тәрбиясе. Әмма дә ләкин бүгенге көнне ул халык тарафыннан дингә, халык аны дингә ябыштырмакчы була. Әмма дә ләкин Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен карасак, бу әйберләр Пәйгамбәребез аның хадисендә башка төрле итеп аңлата. Мәсәлән, ан-назафату нисфул иман ди, чисталык ул ярты иман. Бәттә. Аһа. Сөннәт буенча җумга алдыннан атна киш, мәсәлән, әйтегендә юыну, гусл алу дип әйтәбез. Тырнакларны кисү, матур итеп киенү. Булар бөтенесе дә каралган. Мөгаен безнең әби-бабаларыбыз менә шушы әлеге сөннәттән алган кагыйдәләрне кичкенә сабыйларга, бала-чагага җиддирәк тирәнтен ирешсен өчен алар менә шулай итеп балага аңлатып инде ул менә шушындай төсмер алгандыр дип беләм. Инде теге тәрегә аягын теге аякка чалыштырып утырма тәре кебек дигән әйбер килгән вакытта монда инде безнең тарихыбызга карыйбыз. Чөнки теге кешеләп чукындыру вакытларында бит инде ул бик авыр вакыт булган. Һәм менә бу әлеге әйтик тарихи вакыйга мөселманнарның калипләрендә шул заманбыз зур тирәнтен яра калдырган. Анда бит менә хәтта мин үземнең дәвәнидән сорыйм, алар ул сөйлеген ачлыктан шишене бетәйдек дип. Мин шуннан сорыйм да, әйтәм дәвәни, ә нигә соң урманда гөмбә ашамадыгыз дим. Гөмбә ди, менә шушы кешеләп чукындыручыларның ризыгы иде ди, шуңа ашамадык ди. Шуртан балыгының ди, башында тәрәк кебек аның ди, шуңа аны ашамыйык ди. Хәтта сәләфне киемгә тапкан вакытта дагын әйтик тәре рәвешендә түгел, ә әйләндереп, дип әйтик, әйләнмә рәвештә такканнар. Ягъни менә шушындый үзенә күрә теге яра булган һәм аннан максималь дәрәҗәдә шикләшергә тырышканнар. Бүген көнне моны аңларга кирәк нәрсә теге дини канун дип түгел, дини канун дип түгел. Менә яңадан кабатланам, халык педагогикасы тәрбиясе дип. Теге моны соңыннан нидер бер менә дини кагыйда дип алмас өчен мин инде сезне чакырамын. Безнең китабыбызны, Коръән Кәримне, пәйгамбәребезнең хәдисен, аның тормыш юлын диккат белән тирәнтен өйрәнергә. Чөнки менә шушындый бер әйбер бар. Без бүгенге көнне үзебезне мөселман дип әйтәбез. Әмма дә ләкин сорау биргәннән соң, мәсәлән, ислам дине ничә багына тора? Белмиләр. Авырсынып торалар. Менә бу 307-се 40-ның асылы нәрсәдә дигәч, белмиләр.
Менә бүгенге көнне безнең җәмгыятебезнең проблемасы бу татарларда гына түгел, урыслар арасында да бар. Үзен ул христиан дип санаса дагын, христиан дине белән бәйле булган берәр сорау биргән вакытта ул ләммим бер нәрсә дә белми. Ахыр чиктә шундый сорау туа: син әллә татар гынамы? Син әллә урыс гынамы? Теге сабан туйда башыңа түбәтә киеп, нарат агач астында аунап яту ул мөселманлык түгел. Мөселманлык түгел. Мөселман ул үзенең китабын яхшы белгән, динен яхшы белгән кеше, шушы дин алган гыйлеме белән, әйтик, намазларын укучы, күршесе белән мөнәсәбәте яхшы да, гаиләдә балаларына карата мөнәсәбәттә яхшы дәрәҗәдә булган кеше, менә шул ул ислам дине, менә шул ул мөселман, мөселман. Һәм менә шуңа ашкынырга кирәк. Хәзрәт, менә шул аякны силкеп утырганда сезгә җинне чакырасын дигән әйбер, әлбәттә инде ул теге гомән җиннәр шунда килергә ярата, аларны искә төшергәндә, дип әйтәләр инде. Менә болай дип баланы куркыту булмасмы ул? Аягын итмә, җинне чакырасын, дип әйтү мәсәлән. Инде гомумән, менә сезнең белән мин бераз килешер идем. Менә безнең теге ул калган инде ул җиннән менә шулай куркытып, соңыннан бу бала үсә бит. Аллаһ Тәгаләдән куркмый башлый, җиннән курка башлый. Әмма дә ләкин бит Аллаһ Тәгаля Коръанда нәрсә ди? Җиннең ди вас җин бик зәгыйф, шайтан бик зәгыйф. Нәрсәлектә шайтан ул нәрсә генә эшли ала? Ул күрсәтә генә ала. Барсиса турындагы хадисне алсак, рухани барсиса иң тақва бәндәләрнең берсесе. Моның янына килә шайтан, моның белән бергә намаз укый бит. Бүтүнесен эшли, соңыннан барып, әйтик, икенче бер кыз баланың ишенә җин кертеп, бу кыз баламаның янына эшкерләргә килгән. Шушы әлеге шайтан Барсисага өйрәткән була, менә бу 3 көн аның намаз, тиге әйтик, кырына намаз укуының бүтерелүенең сәбәбе була Барсисаның бер кимчелеген табу. Барсиса гылым ярата. Һәм аңа ул өйрәтә дуга. Бу дуга белән ди, кешеләрне эшкерсәң, кешеләр шифаланыр ди. Шулай итеп башта бер кешене икенче менә бу кыз балага килгәнчегә кадәр эшкерә һәм бу кыз баланы дәвалап булмагач бер ничәдер мизгел эчендә шайтан вәсвәсә кыла тагын калдырырга кирәк дип. Инде калдырганнан соң ризыгын керткән вакытта шайтан нәрсә ди? Кара аның муенына, кара аның йөзенә күрсәтә һәм кеше үзенең нәфисе белән нәфисенең котыртуы аркасында зина кыла, ахыр чиктә шушы әлеге рухани имансыз булып бу дөньядан китә. Нәрсә дигән сүз? Теге баланы ниткән вакытта менә бу аягын силкеп утырма дигәндә, теге дөрес булып бетмәс, теге шайтан әдәпле бул дип кенә әйтергә кирәктер бәлки. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән курк. Аллаһ Тәгалә ризыгыны кисергә мөмкин. Мөмкин дип. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям менә шулай ашады дип. Но безнең тәрбия вакытына килгән вакытта без үзебез балаларына әйтәбез, болай эшләмә дип, ә үзебез эшләмибез. Бала бит ул теге губкасы мал, берсесендә теге шаллы икмәгендә кибетендә карап торам. Әти белән кичкенә генә сабыйлары, атасы ашыктыра хәләлен хатынын, әйдә тизрәк инде кәҗәде, тегесе әйтә тик кенә торды шүпрәктә. Бала карап тора, әни кәҗә, әти шүпрәк, мин кем? Менә безнең тормышта дагын шулай. Без теге бала вроде бы чабып йөри кырыйда, нитеп, но бер мәленә теге тәмәкесе килә башласа, башка эшерткеч ишмектән исе килә башлагач, әй тотынабыз акыл йөрәтергә. Туганнар, дуслар килгәч, шайтан сыйдыгын өскә куеп, өстәлгә куеп, бәйрәм итәләр. Ахыр чиктә бала нәрсә ди? Минем әти белән әни куллана икән, ничек миңа кулланмаска дигән сүз бара. Шуның өчен тәрбияне башта үзебездән башласак, үзебездән башлыйбыз икән, безнең сүз үтә башлый. Бер галим
үзенең укучысына җомга көнне хөтбә бирә. Менә җомга хөтбәне уздыр дип. Укучысы чыгып шушы хөтбәне укый. Гадәттә кебек, инде кемдер йоклый, кемдер телефонда утыра, шайтып бетә. Шулы хөтбәне галим чыгып үзе сөйли, һәм бөтен кеше йылый. Шәкерте соңыннан сыры, я устазым дий. Шулык бер вагаз ие бит инде дий. Нишләп ике төрле тәсир дий. Ике төрле нәтиҗә. Син дий сөйләдең дий, сөйләгәнеңнең дий, сөйләгәнең дий гамәлеңә туры килмәде дий. Монда сөйләгәннәрнең мин бөтенесен дий башта үзем башкардым дий, башкарганны соңыннан дий кешеләрне шуңа чакырдым дий, шуңа сүз үткән. Менә монда дагын этик тәрбиядә мөһим үзебездән башласак. Шул вакытта балаларыбыз аякта силкимеячәк, уң куллары белән ашыячаклар, хараммы, хәләлме икәнлеген башта ассызыклап сорыячаклар. Иртә белән шул ук этик орган әтине иртәнге намазга да уяташаклар, җомга көнне җитәкләп әтиләрен мәчеткә алып китәчәкләр. Бала ул савыт. Нәрсә белән аны тутырасың? Мәчеткә бер әби килде, 27 яшьлек малайын өстерәп, хәзрәт ишкереп булмас микән ди, эшләмәй, минем ди иләнми, эшә ди, ишкерегәй бит инде, тормышында урын тапсын дип инде дип. Теге бөтен кеше уйлый, хәзрәтнең чапан астында нинди бер тылсымлы таяк бар, шуның белән әйтик хәзрәт башына сукса, теге бала нормальләшә дип, ахыр чиктә апаган әсә дим, хайван тапкансың икән дим, хайванны асырайын дим хәзер дим. Бөтен бала җир йөзенә килә фитратул иман дип пәйгамбәрбез әйтә. Беренче Аллаһка ышану хисе. Ул нәрсә дигән сүз? Без бөтенебездәген туабыз бу дөньяга шын кеше булып, шын адам. Соңыннан 60-70 яшкә без инде төрле әйтик хайваннарга әйләнеп үтәбез. Кемдер псигә, кемдер төлкегә, анда инде кемнең инде фантазиясе бозылуына карап. Шуның өчен әгәр дә менә кичкенә генә сабыйны карасак, менә хәзер әйтик гөрләүкләр ага бөтен җир пычрак, аппак кашаңгы дип аппак кар хәзер бүген көнне каралып беткән. Баланы шунда чыгарып бастырсаң, бала шундагы суга кирип рәхәтләнеп сикереп күңел ача, аңа ул рәхәт. Зур кеше чыга, мырлый, мин бит налог түлим, нигә бу әйтик тротуарларны җыештырмыйлар дип мырмыр килә. Карагыз, зур кешенең калыбы һәм кичкенә сабыйның. Кичкенә сабыйның калыбы 8 миллиард халыкны үзенә әйтик туплый ала. Зур кешенең кай вакытта үзенә дә урын калмый калыбында. Шуның өчен гомуми рәвештә нәтиҗә чыгарып әйткән вакытта менә бу баланы төрле әйтик әйберләр белән куркыту ул урынсыз. Һәм ахыр чиктә инде бу баланың психикасына дагын йогынты ясаячак, бала соңыннан инде бер үзе каларга куркачак, соңыннан төрле әйтик караңгы җирләрдән куркачак. Һәм бу безнең ислам диненең асылына туры килеп бетми торган тәрбия чарасы булып торачак. Ягъни инде баланың менә шул сез әйтмешле 60 яшендәге инде булуы кичкенәдә чагында алган тәрбиясе турыдан-туры. Үзебез тәрбиялебез дип әйтик инде, нинди хайван итеп үстерергә песиме, әллә инде бүтән зуррак хайванмы. Динебездә билге тамгаларга ышанырга ярыймы? Монда инде хорафат турында түгел, бәлки ырымнар дип әйтик инде. Ырымнар дип әйтик инде. Әгәр дә менә бу ырымнарга килгән вакытта ырымнар кайдан килгән? Ул бит инде менә ырымнар турында фақат әйткән вакытта халыкның күзәтүе аркасында. Мәсәлән, бабайлар элек бит инде караганнар, менә шуның кадәр кар яуды, уңыш шулай була дип. Инде ул бер яктан тиге мәгълүмат өчен файдалы әйбер, әмма дә ләкин менә монда бу бик тиге әйтик кыяк рында йөргән кебек. Әзрәк кенә атласаң, динсезлеккә чумырга була. Шуның өчен монда менә бу әйтик әйе кар яуды, яңгыр яуды, күк йөзе шундый, димәк, алга таба шулай була, теге кояш кызарып байса, әйтик аяз була, бераз гына теге әйтик болытлар белән томаланып беткән булса, болытлы һава була дигән әйбердә дәген аңларга кирәк, аңларга кирәк шунысын.
Allah Teala yanılmasam Luqman suresinin 34. ayetinde itə bütün ilim mindədir. Qayda yağmur yağdırı etik hatta ana qarını içindəki balanın nindi bulub tuğudu ilim mindədir Allah Teala itə. Bizdə nindi genə priborlar bulmasın. Biz bari bir tügel etib bitirə almayacaqbız nərsə bulaşaq bu bala bilən. Nindi bulaşaq ol. Монда теге әйтик тышкы сурәт кенә түгел бит, Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Характерын, холкын. Бәхетле, бәхетсез. Язганы бирендә әҗәле, характерын. Бүтүнсен, бүтүнсен Аллаһы Тәгалә гылым турында шул бара. Теге алайса гылым дигән шу вакыттан без бит инде ди үзе аркылы күрәбез бит инде аның борынына ни кадәр озын икәнлеген дигән. Ул түгел. Без әйтик бер ягын гына күрәбез. Аллаһ Тәгалә бик тирәнте мәгънә салган бу сүзгә. Шуның өчен менә бу ырымнар әйткән вакытта әйе аны файдалы мәгълүмәт өчен дип әйтик алырга була, әмма дә ләкин онытмаска кирәк. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Без бит менә гомумән алган вакытта кешелек дөньясы, без кешеләр бу дөньяга килгән, без һәм без гомер буе сәбәп кенә кылабыз. Аллаһ Тәгалә безгә биргән гылым, безгә биргән әйтик курал, шул гылым аша без инде куралны ясыйбыз. Мәсәлән, Аллаһ әйткән, менә бу урлык бәрәңге ди, шөкр казып ди, утырт, күм, матикла, Колорадо жүген җәй, җәйләр эссе килсә, суын сип, ә җир астында менә шушы бәрәңге үсентесе күпме күзәнәк бирә, ансысы миннән ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тырышлыгыңа карап бирәмен ди. Шуның өчен хөрмәтле җәмәгать, менә монда әйтик, инде аерым бер диккат белән килергә кирәк бу мәсьәләгә. Оман шу шуурында тукталыйк, хазрат. Ни кызганыч вакытыбыз чыкты. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Менделеев районы имам мөхтәсибе Ирек хазрат Нуриев иде. Ирек хазрат, монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Инде шуннан да бик тәфсилләп аңлаттыгыз. Безгә дә, сезгә дә файдалы булсын дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле хәзер тамашачылары, эфирда имамнан сорык дигән тапшыру иде. Исегезгә төшерәбез, әгәр дә әле безнең имамнарыбызга, остазларыбызга сорауларга салган мисалларны huzur.tv@huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла, аларны без барлап, төпме-чешме ирештерәбез үзебезнең хәзрәтләребезгә. Бүгенгә саубуллашабыз, ләкин бездән аерылмагыз, әле алда huzur.tv-да кызыклы контент сезне көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.